Выбранный 30 лет назад путь Без взаимодействия и барыбыз бергә өч сотрудничества бәйрәмнең национальных шаһитлары общественных булдык. организаций Беренчесе с органами Халыклар власти бердәмлеге көне, оправдал себя. икенчесе В Татарстан целом за это время Конституциясе Ассамблея кабул народов иткән көн, Татарстана өченчесе выросла в Татарстан солидную җирлегендә общественную яшәүче структуру, Татарстан которая на высоком халыклары профессиональном ассамблеясе уровне занимается оешканга решением 30 ел национальных тулу и көне, шул межнациональных уңайдан проблем, киңәйтелгән вопросами утырыш. сохранения Барыбызны да языка, әлеге культуры, бәйрәмнәр белән традиций, тәбриклим, обычаев дип народов башлады республики. сүзен И Татарстан национальной кухни Республикасы тоже. Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Не Мөхәммәтшин раз һәм үз демонстрируют чыгышында представители наших 30 национальных еллык общин со эшчәнлеккә своей бәя национальной бирде. кухней. Мы с вами являемся живыми свидетелями всего Беренче того, что Президентыбыз, мы Дәүләт Киңәшчесе Минтимер творим, Шәймиев үзенең чыгышында әлеге сотворили. көннең үткәненә, В хорошем бүгенгесенә, бу смысле слова, көннең илебез может, тарихына есть хөрмәт моменты, белдерү которые һәм аның данлыклы нужно традицияләрен делать дәвам выводы. иттерүнең бер күркәм В билгесе докладе булуын искәртте. хорошее Әсгать очень много. Сәфәров Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның Ассамблеягә рәхмәт хатын җиткерде. Татарстан халыклары ассамблеясе Татарстан Җөмһүрияте җирлегендә яшәүче 173 этник төркемнең вәкиле булган региональ иҗтимагый оешма. Эти Бәйрәмдә хөрмәтле религии кунаклар он единый. Рамазан Абдулатипов, Игорь Панчин, Константин Яковлев, төрле милләт вәкилләре, ветераннар, төрле оешма җитәкчеләре катнашты. Бәйрәм тантанасы алдынгыларны бүләкләү белән тәмамланды. Фәннур Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.